Hayırlı kün, hürmetli milletteşlerimiz. Bugün biz İlhamiyat İlhamga degen rubrikabızны devam etebez. Dünya Studiyasında konakta Tataristan'ın halk artisti Zöhra Şerifulina. Hayırlı kün Zöhra apa. Hayırlı gün Gülnaz. Zöhra apa, bugün studiyaga şakıruum yuqagına tugel. Biz bugün Rossiyanın halk artisti İlham abi Shakirovni iske alabız. Allah buyursa, kelesi yılının 15 fevralında ona 90 yıl tola doğuna. Mene sizning ijatda İlham abining urnu. Oy, menem ijatda iň tüp rolni İlham abi oynuy turgandyr. Çünki men şol hatly özümni bäxetli sanaym. Men mena şuşa professional sahnege kilgeç, men bit indi 1980-nji ýylda başta Jerby ansamblyna kildim. Bir ýyl işlegenden soň mena şuşa İlham Shakirov türkümine casting iglan etdiler. Konkurs jyrçylar. Hem mena şuşa konkursda gatnaşyp İlham abi özü de oturaydı jürida. Men onuň mena şulay etip türkümine uzdym. Estrada bölügine aldılar meni. Hem indi ol meni aldı özünün türkümine. Mena şulay ettirip biz onuň bilen bik uzak yıllar birge işledik men onuň türküminde. İlham Shakirov da işlew. Ol bilesiňmi? Ol bir zor mektep. Men ony mena hazır oýlap oturam da, mena nindigine okuw ýurtlaryny alsaň da, mena ondan algan katli tejribeni, ondan algan katli bilimni men bir goýada almasyym. Ýogsa menem ýogary bilimim de bar, tege muzika училищесі, vokal fakultetida barabir mena iň zor mektep ol İlham Shakirov mektebi. Mana men gine aýtmym. Mektep degen düşünçege bit bütüney bir kere. Ol kostüm, ol repertuar, ol senin prическаларыңmy, ol senin halyk tutuşyň, halyk bilen aralaşyw, repertuar turunda indi jyrlar turunda aýtgan da ýok indi. Mene şoňa görä bu iskitkeç zor mektep, mene goýsygyna jyrçyny alsagyz da, mene olar her birse şuşa mektepni ütken dip aýtyr idim men. Ne üçin? Goýsyndan sorasaň da kimni tiňladyň diseler, İlham Shakirovny. Çünki İlham Shakirovny tiňlaw, mene ondan algan tejribe, mene ol bir nerse bilen de ony şoğuşturup bolmaý. Şoňa görä edegin, mene men ul ýaktan bik bäxetli boldum. Men şyn mäganasynda zor şähs, büyük şähs. Men indi mene şuşa jyr sängatynyň atasy, mene şundan üýrenirge meňe mümkinçilik boldy. Neçe ýyl birge işlediňiz? 84-nji ýylga hatly men onuň bilen mene birge hazırda hatırlayım Özbekistanlarda, Taşkentlarda bir neçe tapkır bulduk. Äkiriňine gultyklaşyp, olay bazarlaryna baryp, lagmanlar oşap goýtgan çoklarny bilesigmi? Düşlerimde görem hazır. Şol hatly sagynam. Menim iň matur çoklarym mene onuň bilen birge işleýän çok bolgan eken. Zöhra ol wagtda bütün tatar halky dünýä boýlap sibilgen. Gajep. Goýa barsanda İlham Shakirovny bileler. Bilesigmi? Bilugine de tugul. Onda şul hatly onuň konsertlaryna halyk köp ýürüýdi. Men hatırlaym, Taşkentde ofitserler ýurtunda 25 konsert berdik. Onda bilesizmi nindi ahıranlar. Onda otlar bilen turalar ahıranlar. Şul hatly halyk köp. Soňundan konsertiniň soňundan köpme kişi kireýdi şiratda. Eýdegiz indi bizge konakka, eýdegiz indi bizge. Olar üçin mene İlham abi, mene Allah Teala bilen çağıştıruu dürüst bolarmy ýokmy? Lakin mene jirdegi Allahy Teala şekilliydi. Mene şuşunday ona tabındylar. Ol bizning bütün milletibizning mene tuplap turuşy, barlap turuşy, dinimizni, maňabyzni, tilibizni saklawçy kişileriniň iň uluk kişileriniň birisi şol diп aýtyrym men İlham abyny. Mene İlham abi kişi bolarak nindi kişi? Türlü wagt bolgandyr indi. İlham abi ol bilesigmi? Onuň bilen ýürüw bir ýaktan bik jiňil tugel. Çünki İlham abi bik talapşan. İlham abyda sen 10 minutka da soňga galarga tiýiş tugel. Ol uzy aldan 10-15 minut galdan çygyp oturup awtobuslarga. İlham abynyň türküminde işlew üçin iň birinçi şeratda tertip. Egerde indi sen mene şuşy kanunlaryny ötüy alasyň eken, sen indi elbetde onuň türküminde işli alasyň.
Менә шулай иттереп, мин инде хәтерлим, менә бер эпизодны гына сөйләп китим әле сезгә. Хәзер Үзбәкстанда чыгып утырды Илһам абый, без чыгып утырдык. Бер 2-3 җегет юк бит. Хәзер Илһам абый бер карый да сәгатенә. Поехали водительгә. Без китеп бардык. Шуннан без китеп бардык, тегеләр чыгып килә. Шуннан тотындылар тегеләр безнең автобус артыннан йөгерергә. Шуннан Илһам абый туктатты да, туктап тор. Тегеләр инде килеп җитәбез генә дигәндә, поехали. Тагын без китеп бардык. Менә шулай иттереп, ул безнең җегетләргә, менә музыкантларга әле шундый сабакта биргәне бар. Менә шуңа күрә, менә ул яклар, сез хәтерләсәгез Илһам абыйның сез костюмнары. Аның менә ул шул хәтле үзен үзе карый иде сәхнәгә. Менә мин инде аны аңлата алмыйм. Шул хәтле матурлык, андагы бой, андагы менә белмим, бер ничектәген ул кешене миңа калса бүтән андый шәхес туар микән, юк микән? Теге 100 елга бер туа дип әйтәләр. 100 юк, 100 түгел. 1000 елга бер туса да гына рәхмәт әйтер идең. Чөнки искиткеч зур олы шәхес инде ул. Бу инде Ходай бүләге, менә шушындый Татар халкына бүләк бу. Бу бөтен татар милләтенә, татар халкына, безгә Аллаһ Тәгаләнең бер бүләге булды. Аны татарлар теге гына яраталар дип әйтмим. Аны рәхәтләнеп шул ук үзбәкләр дә тыңлый иде, кыргызлар да, казаклар да. Чөнки менә аның моңы миңа калса bütün millet de tınlı alırlık tavuşuydu anda. Zöhra apа, менә Алла бирсә бит инде киләсе елның башында 4 январьда Илһам Шакировның хөрмәтенә бергә эшләгән, аның белән бергә җитәкләшеп эшләгән җырчылар катнашында, шул чорда филармониядә эшләгән җырчылар катнашында концерт була. Сез анда әлбәттә буласыз бит инде. Әлбәттә инде, әлбәттә. Мин инде рәхәтләнеп булам инде. Чөнки Илһам абыйны инде һәр елны Аллага шөкер менә онытмыйлар, искә алалар. Һәр вакытта туган көнендә аның зур концертлар оештыра бит инде безнең филармония. Менә шуңа күрә дәгән менә исемен мәңгеләштерү өстендә дә бик күп эшлиләр бит. Менә безнең үзебезнең менә аның туган ягында, аның туган төбәгендә Илһам чишмәсе дигән конкурс бит бара хәзер. Игълан иттеләр. Бу искиткеч. Бу конгресс белән бергә, сезнең белән бергә. Аны эшмәкәр безнең Гамиров Илдар Önipovич оештыра. Һәм инде безнең үзебезнең Сарман хакимияте. Менә шушы бергәләп, инде менә быел юбилей елы, бәләкәй генә юбилей 5 ел. Беләсезме, күпме талантларны барлыйбыз, менә күпме. Миңа 5 ел буе жюридә утырга туры килде. Менә чыннан дагы нәкъ Илһам чишмәсе шикелле безнең талантларыбыз бар, гел туып торалар, гел булып торалар. Инде 4 январьга килгәндә, миңа калса, бу инде бик зур масштаблы концерт булачак. Алла бирсә. Алла бирсә, әйе. Сез бит инде якташлар, менә Илһамның якташы булу иҗатта ниндидер бер этәргеч бирдеме, Зөһрә апа? Сез бит бер чишмә суларын ішіп искән дип әйтергә була. Менә кем белгән, конкурста бит менә күпме җырчы арасыннан мине сайлап алды. Бәлки ул мине якын итеп, якташым дип тә. Бусын инде былай гына әйтәм, Илһам абый ул бик таләпчән. Ул инде синең тавышың булмаса, син аның туганы булсаң дагы игътибар итмәс иде. Димәк, ул миндә нәрсәдер күргән, киләчәгемне нәрсәдер өметләнгән. Һәм әйтергә кирәк, Илһам Шакиров, менә мин Илһам Шакиров төркемендә йөрдем дип әйтү дә, менә аның белән бергә эшләдем дип әйтү дәген, ул үзе бер зур дәрәҗә. Хәтта менә филармониядә аның чорында эшләгән кешеләр, алар бәхетле кешеләр. Мин инде 2-ләтә, 3-ләтә, 10-лата бәхетле, чөнки мин аның кырында булдым һәр вакытта. Зөһрә апа, бик зур рәхмәт сезгә Илһам абый турында хатирәләр, истәлекләр белән уртаклашкан өчен. Иҗат чишмәгез менә Илһам чишмәсе сезнең һәр вакытта да үзегез белән мәңгелек булсын. Гел шундый матур җырларыгыз белән халкыбызны сөендереп, шатландырып торыгыз. Алла бирсә, әле сезнең дә бит юбилей елы, Аллаһ бирсә.
Минем әле Якынлаша. якынлаша Әйе. гына. Мин Әйе. әле юбилей алдыннан тагын килермен генә. Менә нәкъ шуны әйтергә телим мин. Юбилей елы якынлаша, юбилей алдына без әлбәттә Алла күрешәчәкбез, бирсә, Алла очрашачакбыз. Ә инде концертта, Аллаһ бирсә, зур сәхнәләрдә сезне һәр вакытта да көтеп алган тамашачыгыз үзегез белән бергә булсын. Беләсезме, бу гади генә концерт булмаячак. Мин бөтен тамашачыларны чакырып калам. Менә бу 4 январь көнне. Менә сез килсәгез, сез яшьлегегезгә кайтасыз. Менә яңадан, яңадан менә үзегезнең бер матур чакларны, шундый дәртле чакларны искә төшереп китәрсез. Без сезне концертыбызга көтәбез. Әйе, илһамлы чорга кайтачакбыз, Аллаһ бирсә. Рәхмәт, Зөһрә апай. Исән сау булыгыз. Рәхмәт бик зур. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта Татарстанның халык артисткасы, яраткан җырчыбыз Зөһрә Шәрифуллина булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән сау булашам.